Элегелектен килгән бу безнең һөнәребез, онытылып барган һөнәрләребезне торгызу өстендә эшлибез. 10 ел дәврендә үзебезнең мәдәният йортында, район мәдәният йортында группа төркем ачып, түгәрәкләр үткәрәбез. Аны өйрәндем мин Мәдәният һәм сәнгать университетына укырга кергәч 2000 елда. Анда безнең 2нче курста кружевое плетение керде. Альбина Петровна Обрезкова өйрәтте безне. Һәм менә шунда өйрәнеп укып кайттым. Авырмы? Юк, бернинди авырлыгы да юк. Иң мөһиме теләк кирәк. Менә сез хәзер нәрсә эшлисез? Менә хәзер без менә бу мастер-классларда менә шундый проститиклар кулга эшләдек. Үреп бетердем мин аны хәзер. Беләзекне сез җептән үрдегезме? Җепләрдән үрдек. Аны хәзер салдырырга кирәк. Инәләр ярдәмендә алар кадалып бара. Шелтәр үрүнең ике төп элементы кулланылып эшләнелә. Ике төп элементында анда ике пар таяклар белән эшләнә. Башка элементларында 7-9 пар таяклар белән эшләнә. Менә бу безнең төркемебездә үрелгән барлык шелтәрләребез. Аларны шундый нәзакәтле итеп, матур итеп, качественный итеп ясыйлар. Бу ваза астына куя торган шулаймы? Салфеткалар. Зурлыгы зуррак булган саен вакытны күбрәк ала. Маларын инде аның 1-2 сәгатьтә дә ясап була мондайларын, кичкенәләрен. Буларына инде 1-2 көн вакыт кирәк. Бак үсәсендә без инде 2нче ел балалар белән дә эшлибез. Менә хәзер яңа ел якынлашып килә бит инде. Яңа елга менә шундый чыршылар да ясадык. Шелтәр ул татар һөнәрләреннән саналмый. Менә ул ничек дип әйтим, ул бәйләнеш булмас өчен татарларга да татарлаштырып та ясыйбыз, безнеке дә керсен. Чөнки ул теге нәрсә булырга тиеш түгел. Калфакларга да шелтәрләп ябыштырасыз. Рәсемнәрен ясап, куеп, менә шулай матур гына итеп ясап булганына күрсәтәсе килгән, ясап булганына монсысын бөтенләй дәгән шелтәрдән ясадык инде без аны. Bütün resimlerin үзебез ясап, ул башка кешеләргә кабатланмый. Менә бу рәсемне менә монда бу калфаклардагысы. Менә булар да инде безнең алтыннан да ясыйбыз. Бездә бит инде алтын, көмеш белән ясалган. Монда укалар да кушып, шулай ясадык. Меня пригласил директор Дома культуры, сказал, что будет у нас такой кружок плетения. Я думаю, почему бы не попробовать не поучиться. Вот тогда познакомились с Рамзес Кудиной, встретились. Очень понравилось. Интересно стало потихонечку. Сперва было совсем все непонятно, как китайская азбука. Вообще непонятно, как это получается, как что делать. Но после нескольких уроков начали понимать, стало интересно. И до сих пор плетем. Безнең бу шелтәр үрү 4 элемент, основной элементлары бар. Менә хәзер Любовь Владимировна ясаган элемент, ул безнең икенчесе, ул насновкалар дип атала. Без аны үзебезчә инде балыклар дибез, чөнки алар күрәсезме, балык кашаган, яфрак кашаган, шуңа күрә балыкларыбыз дибез. Шулай атыйбыз. Ике элемент безнең ике таяктан гына эшләнә, калган ике элемент сетка белән полотнянка, ул инде 9-7, аннан да күбрәк парлар таяклар белән эшләнә. Хәзер менә шулай таякларны өчесен менә шулай аерып, берсесе белән ул менә шундый яфракларның үрнәген ясый. Татар хатын-кызларының изү урынына кулланып була торган якаларыбызның берсе. Бигрәк матур. Ул кигәч бик матур булып тора. Теге бездә бит инде аша булырга тиеш түгел, нәрсәләр инде. Бик каплап, шундый матур итеп тора ул безнең. Менә шулай. Бик матур булып, ябып, үзе ничек дип әйтим, ябай, ачык калдырмый изүне һәм бизәгеч тә булып тора. Зуррак хатын-кызлар инде. Монда без электру, цеплотехника белән эшләнгән эшләрне монда һәрберсесе дә балык бистәсе районының
төп шелтәре ул күп таяклар белән эшләнгән. Менә шундый күп парлы таяклар белән, менә шундый ашынлы мирный кружевалар ясаганнар инде бездә, шундый мирный челтәрләр. Алар инде карават кырыйларындагы нәрсәләрне бизәгәннәр инде, покрываларны, мендәр каплаучылар ясаганнар, скатертлар ясаганнар. Менә без монда кулландык. Шул күп парлы таяк белән эшләп, менә шушы элементны бу безнең балык бистәсенеке инде. Шун балык бистәсенең. Менә бу үрнәкне тагы бер ассызлыклап әйтәсем килә. Бу балык бистәсенә генә хас үрнәк. Башка регионнарда, башка төбәкләрдә очрамый. Менә балык бистәсендә генә. Шундый үрнәк. Без аның рәсемнәрен табып, безнең яңадан эшләтеп, менә шулай үзебез башлыгыбыз белән ясап киләбез. Яңа елда мин барлык хатын-кызларга да исәнлек, саулык телим. Авырмасыннар, менә шушы һөнәрләребезне онытмасыннар, авыруларга карамастан да үзебезнең һөнәрләрне өйрәнсеннәр. Ул чөнкелеккә бирергә мөмкинчелек бирми. Шундый матурлыкларны ясаганда бернинди начар уйлар да керми башка. Шуңа күрә барыгызга да исәнлек, саулык.